Dostlar, bu korkunç film түгел. Яшьләр тукталышы. Ваня, тынычлан инде, укып кадамый. Июнь айының соңы якшәмбесе медиклар көне. Бүген без яшь табиблар һәм табиб белгечлеге белән танышырбыз. Беләсеңме, Ваня, минем бик тә табиб буласым килгән иде. Ни өчен булмадың? Чөнки анда бик күп укырга кирәк икән аңладым. Үзлә һәр җирдә дә күп укырга кирәк. Укымыйча булмый. Июнь имтиханнар айы. Безнең яшьләребез тырышып имтиханнар тапшыра һәм киләсе сюжетыбыз нәкъ менә шул хакта. Казан федераль университетында мәктәпләр, гимназиялар, лицейлар өчен җитәкчеләр әзерләүче, магистратурада укучы студентлар укыту тәрбия системалары белән идарә итү юнәлешендә дәүләт имтиханнарын бирделәр. Казан Идел-буе федераль университетында йөзләрчә юнәлеш буенча без магистрлар, аспирантлар, галимнәр, илебез, җәмгыятебез өчен югары дәрәҗәле белгечләр әзерлибез. Менә шулар арасында иң затлы, иң кирәкле, иң яшәеш өчен мөһим булган юнәлеш ул мәгариф системасы өчен педагог оештыручылар, гимназия, лицей, мәктәп җитәкчеләре әзерләү. Бүген дәүләт аттестациясе бара торган әлеге төркемдә безнең шәкертләребезнең һәммәсенең югары дәрәҗәдә белемле булуларын күрүбез белән мин шәхсән үзем җитәкче буларак та, галим буларак та бик бәхетле. Безнең мәгариф системасына ныклы адымнар белән төпле белемгә ия булган яшьләр килә. Студентлар укытучыларына һәм университетка карата рәхмәтләрен дә җиткерде. Бу инде минем 3нче тапкыр имтихан тотам, 3нче гос. Бу Казан федераль университетының магистрлык бүлегендә бетерү минем тормышымда иң әһәмиятле, иң мөһим вакыйгаларның берсе дип уйлыйм мин. Без Әнвәр Нурәхмәтович җитәкчелегендәге кафедрада 2 ел бик тирән һәм ныклы теоретик һәм практик белемнәр алдык һәм бүген менә безнең инде соңгы нокталар куябыз. Бердәм дәүләт имтиханын тапшырдык һәм без шушы кафедрада эшләүче барлык хезмәткәрләргә, безне укыган остазларга, шушы кафедраны бер бүтән итеп җыеп торган оста җитәкче Әнвәр Нурәхмәтович Хуҗахмәтовка группабыз исеменнән рәхмәт белдерәбез. Синең дә мәгариф өлкәсендә җитәкче буласың килсә, Казан федераль университетының укыту тәрбия системалары белән идарә итү юнәлешенең ишекләре һәрдаим ачык. Б, К, Күзегезне ябыгыз. И, М. Күзләрегез бик яхшы күрә. Айзилә, карале, миңа калса сиңа табиб булу килешер иде. Ваня, соңгыларда бит аны килешми дип кенә сайламыйлар. Аны күңел белән яратырга кирәк. Нәкъ менә безнең бүгенге Алгарыш сәхифәсе герое Азат кебек. Казан егете Азат Гыйләҗев мәктәп елларыннан ук үзенең табиб булачагын төгәл белгән. Казан дәүләт медицина университетын тәмамлап, ул хәзерге көндә офтальмохирург булып эшли. Азат, син табиб. Әлбәттә, инде табиб кеше күп укырга тиеш, бик күп мәгълүмат алырга тиеш. Һәр вакыт инде үзен аңлы белемен арттырырга тиеш. Әлбәттә, инде без күп укыгачтан күзләр начар күрә башлый. Үзеңнеке яхшы күрәме? Университетта укыганда минем күзем начарлады, ләкин минем әтием офтальмолог булгач, ул миңа операцияны ясады һәм мин нык яхшы күрәм. Димәк, инде сиштем әтием офтальмолог дигән сүз бу. Династия. Гаилә профессиясе. Минем әтием дә, әнием дә табиб, әтием офтальмолог. Аның әтиемнең әнисе офтальмолог, шулай ук. Шул без инде 3нче Өченче буын димәк, офтальмолог. Азат, ни өчен нәкъ менә бу юнәлешне сайладың, нәрсәсе белән ошады ул сиңа?
күзләр безнең иң мөһим органнарның берсе инде. Кешенең күрүе начарлагач, аның бөтен яшәү начарлана. Күзсез инде яшәп тә булмый. Шуңа күрә кешеләргә булышу өчен мин офтальмологияны сайладым. Әлбәттә инде табиб һөнәре ул бик зур җаваплылык, беренче очракта әлбәттә инде кеше алдында зур җаваплылык. Менә син бу кыенлыклардан куркып калмадыңмы? Төрлечә була, чөнки менә бер вакытта яшь кеше килә, без аңа лазерный коррекцияны ясыйбыз, һәм ул икенче көнгә инде бөтен нәрсә күрә, күңелле, китә, бәхетле, безгә инде яңадан килми. Ләкин менә минем иң профессиональ юл башында инде мин республиканский больницада эшләдем. Анда ир кеше килгән, ул машинасын ремонтланган, һәм аның күзенә металлический осколок инде кергән. Ләкин ул больницага килмәгән. Бер атна йөргән, берәр нәрсә эшләгән, аның күзе кызарды, авырды. Бер атна гына үткәч ул безгә килде. Шушы кешегә инде булышып булмады. Аның күзе бетте, һәм барыбер операцияны ясагач та барыбер аның инде файдасы булмады. Шуңа күрә табиб булуы инде ул төрлечә була. Шундый кеше килгәч, аңа барыбер син сочувствовать, инде симпатизировать итәсең. Ошибка инде булса да, кешеләргә ярдәм итү минем эшемне күңелен үстерә. Һәм мин үземне бәхетле дип сайлыйм. Бәхетле хис итәсең инде. Бу иң мөһиме. Әгәр һөнәрең сине бәхетле итә икән, бу әлбәттә димәк син дөрес юлда дигәнне аңлата. Шулай бит. Азат, менә хәзер җәй. Күпләр инде яшьләр ялларда телевизор карыйлар, компьютер уйныйлар. Күзләрне ничек дөрес итеп сакларга кирәк? Җәй көне солнцезащитный күзлекне кирәк. Безнең әти-әниләребез барыбызга безгә яшьлектә әйткәннәр инде. Компьютерда утырсаң, телевизор янында утырсаң, күзең начарлана. Ләкин бүген фән нәрсә дип әйтә? Кешенең начар күрүе близорукость инде ул әти-әниләреннән килә, наследственный инде ул. Шуңа күрә телевизорда утыргач та, компьютерда утыргач та барыбер сезнең күрүегез начарланса да, бу инде нәселдән килгән. Хәзерге көннәребездә күп яшь кеше инде контакт линзаны кия. Ләкин җәй көне су коенырга линза белән ярамый. Һәм күп кеше инде шушы турында оныта, линза белән су коенар, һәм аннары аларның күзләре кызыллана һәм авырта башлый инде, һәм алар табибка килә башлыйлар. Шуңа күрә җәй көне күзенең гигиенасын артында бик нык очень важно соблюдать. Күзләрне саклау өчен белгечләр туклану рационына игътибар итәргә киңәш итә. Организмга кирәкле барлык витамин һәм микроэлементлар керергә тиеш, һәм шулар арасында күзләр өчен иң мөһиме лютеин. Әлеге пигмент кишер, кабак, йомырка, яшел борчак һәм башкаларда бар. Әмма аны кирәкле күләмдә кабул итәр өчен көн саен 1 килограмм кишер ашарга кирәк. Түбәтәй татар халык баш киеме генә түгел, ә беренче татар милли ашлары белән булган тиз суклану кафесы икәнен күпләр белә. Һәм яшьләр тукталышы бу кафеның 4 яшьлек туган көнендә булып кайтты. Түбәтәй турында һәм татарлар турында төрле стереотиплар бар. Мәсәлән, татар ашлары ул теге ит һәм бәрәңге генә дип. Ул битне әлбәттә алай түгел, һәм без тырышабыз безнең шу төрле чаралар аша күрсәтергә, нигә алай түгел. Чөнки безнең анда төрле ингредиентлар барачак безнең ашларыбызга, һәм төрле кешеләр, веганнар да, вегетарианецлар да килеп ашый алачак. Безнең шундый бар акциябыз, живи душой дигән акция, күңел биреп яшә. Айрат Загриф белән бергә, булыш фонды белән бергә без шундый акцияны оештырдык, һәм без тырышабыз төрле балаларга ярдәм итәргә. Нәрсә, сез без бүген Гайса? Эш пышмак. Пескак. Треугольник. Нәрсәләр салалар анда? Бәрәңге, ит, суган. Матур булдымы?
как узнала, Камила зовут. Маранда зовут Камила, зовут Марат. Жиебіз, итне бірінге шунан сылабыз. Матур болып шықты ма шпимакларыңыз? Кімлерге ошатасыз? Мен өзім ошы. Бүгінгі күнде біздің ярты әйті командабыз Қытайда қазір татарышларын көрсетті. Біздің Татарстанның стендында ярты командабыз районлар бойынша түрлі презентациялар ұздырақ. Әжелі, сен тыңдырма ашылға яратасың ма? Әйе. Сенің мисал үшін Таиландның қыздырылған тыңдырмасын ейсен, Италияның джелатысын ошағаның бар ма? Юқ. Олай болғаш мен сенің достарыңды, хамаларының достларын 20-сінен алып 25-ші июньге қадар Кремль яр бойына тоңдырма фестиваліне шақырам, рәхәтләніп тоңдырма ашибыз. Келмей қалмағыз. Узган атнада Әлки районында Базарлы Матак авылында гөрләтеп Сабантуй бәйрәме узды. Сабантуй на территории Алькеевского района не просто говорит о том, что само созвание на Сабантуе – это сила всех наций, всех людей, которые здесь объединяют. Сегодня много гостей, и мне это очень приятно. И мне хочется сказать прежде всего для населения всего Татарстана. Татарстанцы, байрам белән. Чиста җиңгә иреште Ахмеров Илзат Базарлы Матактан. Илизат, сәлам, мен сені шын көңілден жеңің білән құтлайым. Сен енді күреш білән неше елдан ук бирле шөгыльләнәсең? Мен көрәш белән 6 елдан ук бирле шөгыльләнәм. Миңа көрәш бик ошый, бик яхшы уңышлар китә. Син елда катнашасыңмы Сабантуй көрәшләрендә? Бүген инде 45 килога хәтле син җиңдең. Сиңа уңышлар телибез, алдагы көннәрдә шундый матур көрәшче булып сәрәясың. Рәхмәт. Халкыбызның йолаларын саклау йөзеннән һәр елны Сабантуенда районыбызда безнең яшәүче халыкларның, чуашлар, татарлар, русларның менә шулай йортларын төзеп куябыз һәм анда нинди булса йола бәйрәмнәре күрсәтәбез. Бу ел инде Россиядә театр елы буларак игълан ителде. Шуңа күрә без монда театральләштерелгән күренешләр күрсәтәбез. Халык килә, карый, бик ошаталар. Элекке башкарылган төрле кичке уеннардан күренешләр. Чуаш авылында уяк бәйрәмен күрсәтәбез. Рус авылында кыз сарайга килү йоласын күрсәтәбез. Халыкка шик күңелле. Милли көрәштән тыш бик күп кызыклы уеннар да булды. Аларның арасында йомырка ташу, капчык суышы, чүлмәк вату, капчык белән киеп йөгерү, кинтә белән су ташу, аркан тартышу иде. Бик тә яратып шул уеннарда балалар катнашты. Bizning Әлки районында бик зур бәйрәм. Әлки районы Сабантуен уздыра. Бик күп кеше шәһәрдән кайткан. Авыл халыклары да күп. Без бүген Сабантуй батырларын да тәбрикләдек. Игенчеләрне дә чәйшү бетергән эшчеләрне дә тәбрикләдек. Монда бик матур чыгыш ясадылар район башлыклары да. Казаннан килгән җитәкчеләребез дә. Минем районыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шәхси үземнән һәм институтыбыздан һәм алдагы көндә җирлек эшендә башкарырга туры киләчәк. Бу җирлек эшедә уңышлы булыр дип ышанасым килә. Син бүген җырлыйсың, шундый матур милли күлмәкләр киеп. Синең җырга мәхәббәтең качан туды?
Минем мәхәббәтем кечкенәдән туды. Минем дәвәнләрем, әбиләрем дә, әнием дә җырлый һәм аларның сәләтләре миңа да күчкән дип уйлыйм. Нинди җырлар җырлыйсың син? Күбрәк татар халык җырларын яратам. Бүген Сабантуйда син нинди җыр башкарасың? Мин Сабантуйда башкарам җыр, мин яратам җырларга. Кем соң ул волонтер-медиклар? Бу сорауга җавапны безгә Казан дәүләт медицина университетының 5нче курс студенты Айгөл Ханова җавап бирер. Айгөл, сәлам. Исәнмесез. Айгөл, беренче чиратта кем соң ул волонтер-медиклар? Беренче чиратта минемчә волонтер ул ярдәмчел, ихлас күңелле кеше булырга тиеш. Ә медикка килгәндә ул бу бүтән сыйфатлардан тыш тагын белемле кеше булырга тиеш, чөнки безнең төп эшебез медицина больницаларда эшләү һәм пациентларга булышу. Әгәр дә тарихка кереп китсәң, әз генә бу безнең агым инде 2013 елда башланып китә. Башта безнең волонтерлар бик күп түгел, хәзерге көндә инде бу безнең коммерциялы булмаган иң зур организацияларның берсе Россиядә. Ә медицина белгечлеген алмаган кеше волонтер-медик була аламы? Бу сорауга җавап әйе, тик бүтән юнәлешләрдә дә түгел дип әйтеп була. Чөнки иң беренче юнәлешне алса, ул больницаларда эшләү. Монда инде безнең медиклар гына эшли ала, чөнки аларның белемнәре булырга тиеш, алар этик һәм диетология кагыйдәләрне белергә тиеш, врачебная тайна дигән әйбер бар, медик документлар дигән әйбер бар. Шуңа да бу юнәлештә медицина университетының студентлары гына эшли ала. Ә калган юнәлешләрдә безнең бүтән кеше дә эшли ала. Әгәр дә безнең агым турында әйтсәң, безнең агымда берничә төп юнәлеш бар. Әгәр дә шуларның иң төп юнәлеше инде ул кече һәм урта медицина персоналга больницаларда булышу. Мин үзем шул юнәлешнең Татарстан Республикасында региональ координатор булам һәм шуңа бу волонтерлар турында күп әйбер беләм һәм алар турында сөйли дә алам. Безнең монда беренче курстан башлап 6нчы курска хәтле студентлар эшли. Алар бөтенесе дә үзләренең һөнәрләренә карата бүленәләр һәм беренче курста ул әгәр дә кече медперсоналга булышу, икенче, өченче курсларда инде ул урта медперсоналга булышу. Менә 4нче курстан башлап безнең хәзер шундый тагын бер юнәлеш эчендә юнәлеш дип әйтим инде бар. Ул врачларга булышу дип атала. Инде волонтерлар врачлар белән бергә йөри башлыйлар. Минемчә бу бик әйбәт, чөнки беренче чиратта алар үзләренең дөрес җиргә эләккәннәрен аңлыйлар, тәҗрибәне шул ук вакытта җыя башлыйлар. Мин күп үземнең волонтерлар турында әйтә алам, алар шундый янган күзләр белән гел сөйлиләр инде, нинди әйбәт без әбиләргә, бабайларга булышабыз, алар шундый рәхмәт әйтәләр. Икенче юнәлешкә килгәндә ул санитар-профилактик юнәлеш. Монда без кешеләргә лекциялар укыйбыз. Ул лекциялар медик булмаган кешеләргә укыла, бәләкәй балаларга, мәктәп укучыларына, ягъни кайбер эш организацияларына, медик булмаган без монда аларга лекциялар укыйбыз һәм лекцияларда без аларга ничек кайбер авыруларны булдырмаска һәм ничек үзеңнең сәламәтлек турында яхшырак карарга икән аңлатабыз. Өченче юнәлеш ул вакыйгый юнәлеш. Шул безнең шәһәрдә бик күп чаралар була һәм бүтән чараларда да безнең волонтерлар булышалар. Безнең кайбер волонтерлар инглиз телен бик әйбәт беләләр. Менә озаклан безнең World Skills булачак. Без шунда тагын волонтерлар җыйдык, үзе безнең волонтерларны. Алар 21нче поликлиникада тагын эшләшәкләр. Тагын безнең донорство дигән юнәлеш бар. Ул безнең яңа юнәлеш булса да, ул безнең бик тиз ошап китте, бик тиз эшли башлады. Без волонтерлар белән кылган кешеләргә ничек дөрес итеп донор булырга икәнен аңлатабыз. Тагын бер юнәлеш ул сәламәт яшәү рәвеше. Без монда лекциялар укыбыз һәм кешеләргә ничек үзебезнең организмның каршы торучанлыгын күбәйтүне аңлатабыз. Һәм
тагын бер яңа юнәлеш ул укучылар белән эшләү. Безнең шәһәрдә бик күп медик укучылар бар. Медик класслар, һәм без ул класслар белән эшлибез, һәм аларны инде шул бәләкәй вакыттан аларга үзебезнең медицина университеты турында сөйлибез, һәм безгә әкрен генә ярдәмнәрен куя мөмкин, аларның ярдәмнәрен көтеп алабыз. Безнең тамашачыларыбыз арасында волонтер медик булырга теләүчеләр кая мөрәҗәгать итә алалар? Бу бик җайлы. Безнең волонтер медики РФ дигән сайт бар. Шулай дип кертәсең, һәм интернет челтәрендә беренче булып безнең ссылка чыга, һәм шул ссылкада регистрация итәсең дә, без ул кешеләрне карагачтан аларны үзебезгә алабыз. Менә шундый шәфкатьле юнәлеш ул волонтер медиклар. Әгәр дә сезнең дә әлеге агымга кушылырга теләгегез булса, рәхим итегез. Кызлар, җәй, ну нәрсә әйтсәң дә, бик күпләрне нәкъ шушы ел фасылы илһамландырадыр миңа калса. Чөнки яшел чирәм, шул вакытта яңгыр явып тора, әлдә Хәзерләйм. Безнең Илһам Лайф сәхифәсенең кунагы нәрсә илһамландыра икән, бергәләп белик. Сәлам, егет кызлар. Сезне иҗат юлыннан ныклы адымнар белән атлап баручы бер җырчы егет белән таныштырырга булдым әле мин. Таныш булыгыз. Яшьләр тукталышында кунакта Фәнил Галиуллин. Фәнил, сәлам, үзең белән якыннанрак таныштырып кит әле. Мин инде үзем бер Ульян өлкәсендә Шикаен дигән авылында туып үскән егет, Мишәр егете. Мәктәпне тәмамлагач, училищега кирдем укырга. Ульяновскийда училище культуры инде ул безнең. Шунда укыганда Идел ансамбленә йөрдем. Җыр сәнгатенә кергәндә инде мин 3нче сыйныфтан җырлый башладым. Минем гаиләдә дә әни җырлый, әни җырлый, шул әни ягыннан килгән нәрсә инде ул җыр. Кичкенәдән җырлап йөргәч, беренчедән видео язмалар караганда Салават Фәтхетдиновның видео язмасын карап, шул таякмы шырадыр тотып килештереп, шул аңа карап җырлый идем инде. Әниләр көлеп тә бүген дә сөйлиләр, көлдерәләр. Шунда инде бик күп кенә конкурсларда катнашайм. Армиядан кайткач, Салават Зәкиевичнең кафедрасына укырга кирдем. Казан дәүләт сәнгать институтына. Хәзер инде Аллага шөкер 3нче курсны тәмамлап киләм. 3нче ел Салават җыр театрында эшлим. Кеше бәхетен әүрелмәгез, төнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле иртәгәсез, балкып торсын барыр юлыгыз. Кеше бәхетен әүрелмәгез, төнләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле иртәгәсез, балкып торсын барыр юлыгыз. Әни, син әйтеп киттем, күп кенә бәйгеләрдә катнаштым дип. Шушы бәйгеләр арасында үзеңә күңелеңә ята торганрагы бармы? Бар, әлбәттә бар. Менә Казанга килгәч, беренче курста укыганда Рәшит Вагапов исемендәге конкурста катнаштым. Әлбәттә, бу конкурста миңа катнашырга Сафин Илсур Карибович булышы, безнең педагог. Аның бик теләге бар инде, бар катнаш, күрен әзрәк, ничек җырчылар сәхнәдә ничек үзләрен тоталар, шуннан өйрәнерсең, үзеңә опыт булыр дип, мине шунда шул пробный вариант шикелле генә җибәрде инде. Җиңәсен мен анда башка да китермәгән, уйламагандайым. Быел син үзеңнең иҗат группаң белән сольный концертларда куйдың. Кайларда булырга өлгердегез сез? Иң беренче концертны мин үземнең туган авылымда куйдым. Аннан соң инде Ульян шәһәрендә тәүге концерт булды. Ул концерт өчен чыннан әйткәндә бик борчылдым инде, чөнки авыл гына булмаса да шәһәр, халык ничек каршы алыр микән. Аннан соң концерт барышында җайланды инде, Аллага шөкер, халык та бик әйбәт кенә каршы алды. Аннан менә Татарстанда авылларда йөрибез инде, районнарда. Анда да борчыласың. Җырны җырлап бетергәч, ничек ошадым микән, ошамадым микән, шундый уйлар килә. Халык ничек ул шабыр микән, шапмый микән. Менә
сәхнәгә чыккач та җыр турында уйламыйсың, әлбәттә, ничек алкышлар турында уйлыйсың, ничек кеше каршы алар микән дип. Иҗат өлкәсе миңа калса ул иң катлаулы өлкәләрнең берседер. Әйт әле, кайчанда булса син җитте, бүтән җырламыйм дип әйткән чаклар булдымы? Булды, әлбәттә булды. Беренчесе инде ул менә шул апалар, абыйлар каршы килгәне, җырлама, җырчы профессия түгел ул. Суворовский нигә военныйга кер дип әйткәннәр. Шунда мин ничәдер 2 ел җырламыйча да тордым. Барыбер җыр үзенекен инде, сәнгать үзенә тарта. Икенчесе менә былтыр гына июнь аенда тавышсыз, бөтенләй тавышсыз калган идем. Җырлый алмадым. Үземдә белмим ни өчен бик минем стресс булды инде. Чөнки мәтәм, неужели мәтәм шуның белән бетте инде карьера, мәтәм булмый инде, бик борчылган идем. Үземне кулга алып атлап киттем. Әкрен генә шулай тавыш ачыла башлады, Аллаһка шөкер. Фәнис, шундый матур әңгәмәбез өчен бик зур рәхмәт сиңа. Мин иҗатыңда тагын да зурдан-зур уңышлар теләп калам. Бик зур рәхмәт сезгә дә, миңа калса бик күңелле очрашу булды. Рәхмәт. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр. Очрашканга кадәр. Сау бул.